Сәлемнәр минем җыр сөюче нәни моңлы дусларым. Менә тагын бер атна сизелмичә үтеп тә китте. Әйе, мин дә сезне сагынып, күрешүебезне зарыгып көттем. Менә, хәзердән үк сезнең җырларга әзерләнеп, тавыш җылыту күнегүләрен эшләвегезне ишетеп торам. Шуңа күрә озак көттермичә төп эшебезгә күчик дип уйлыйм. Эфирда җырлы селфи тапшыруы. Һәм без башлыйбыз. Инде ниһаять көтеп алынган язгы көннәр дә килеп җитте. Кыш буена көрәлгән карлар әкрен-әкрен генә эрри башлады, һәм урамда беренче кош сайраулары да яңгырый. Кем белгән, бәлки аларның да безнең тапшыруга эләгергә теләкләре бардыр. Телефоннары булган булса, алар да сезнең кебек үк сайрауларын видеога төшереп безгә җибәргән булырлар иде. Ә менә сезнең җырларга яратуыгыз турында без бик яхшы беләбез. Үткән атнада да сезнең тырышлыгыгыз белән нинди матур клип ясадык. Әйдәгез әле тагын бер кат искә төшереп, бергә җырлап алыйк. Әлбәттә, язның беренче айы бу вакыйгалар белән генә шикләнми. Нәкъ менә әлеге айга безнең тормышыбызны ямьләндергән, бу дөньяга бер туктаусыз матурлык өләшкән гүзәл затларыбызга багышланган 8 март бәйрәме туры килә. Ә инде бүген минемчә бу вакыйганы игътибарсыз калдыру бер дә яхшы булмас. Шуңа күрә инде мин үземнең исемнән һәм барлык шаянлылар исеменнән сезне бәйрәмегез белән тәбрик итәсем килә. Һәр вакыт шулай чәчәк кебек балкып яшәгез. Һәм дә инде бүгенге тапшыруда күрсәтеләсе барлык җырлар да бүген сезнең өчен яңгырар. Ул гына да түгел. Шәхсән мин март аен бик яратам. Чөнки мин бу айда елга бер генә тапкыр була торган туган көн бәйрәмен билгеләп үтәм. Ярый дусларым, җырлы котлауларыгызны миңа җибәрергә әлегә иртәрәк. Ә менә үткән тапшыруның биремен искә төшерергә вакыт килеп җитте дип уйлыйм. Жырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Жырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Hey, сезгә нинди җыр кирәк? Сезнең өчен җырларга сандугач теле кирәк. Ай җаны, сандугач теле кирәк. Упакалсан юлларының баганалары шыршы. Упакалсан юлларының баганалары шыршы. Hey, баганалары шыршы. Башларыга моңнар төшсә, сездә булырсыз җырчы. Ай җаны, сездә булырсыз җырчы.
mayütte de şeycikte. Ay mayütte de şeycikte. Hey mayütte de şeycikte. Mayütkenge kaygırmağız bizning yaş günlerütte. Ay jani vay jani bizning yaş günlerütte. Bizning yıllar koyu ölen kara öterge kirek. Bizning yıllar koyu ölen kara öterge kirek. Hey kara öterge kirek. Jir bilmegen jir siymegen bizning tatarı da sirek. Ay jani vay jani bizning tatarı da sirek. Хәзер исә биремне уңышлы үтәп, безгә видеоларны төшереп җибәргән нәни дусларыбыз белән бер атлы таныштырып үтәсем килә. Ә инде сезнең арагызда түземсезлек белән яңа биремне көтеп утырган талантлар бар икән, сезнең өчен махсус безнең сайтта җырлар исемлеге бар. Шул исемлекне карап, киләсе тапшыруга әзерләнә торсагыз да була. Ярый, монысы әзрәк читкә тайпылы булды. Ә хәзер инде барлык игътибар экранга, чөнки сезнең каршыгызда беренче катнашучы. Жырла, жырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк. Жырла, жырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк. Эй, сезгә нинди җыр кирәк. Сезнең өчен җыр җырларга сандугач теле кирәк. Ай җаны, вай җаны, сандугач теле кирәк. Уфа Казан юлларының баганалары шыршы. Уфа Казан юлларының баганалары шыршы. Эй, баганалары шыршы. Башларына моңна төшсә, сездә булырсыз җыршы. Ай җаны, вай җаны, сездә булырсыз җыршы. Йокысыннан да җырлап уянучы икенче катнашучы. Аның плееры һәр вакыт кесәсендә. Өченче катнашучы. Жырла, жырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк. Жырла, жырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк. Эй, сезгә нинди җыр кирәк. Сезнең өчен җыр җырларга сандугач теле кирәк. Ой җаны, вай җаны, сезгә нинди җыр кирәк. Сезнең өчен җыр җырларга сандугач теле кирәк. Һәр яңа тапшыру сайын сезнең белән горурлануым артканнан арта бара. Субханалла, күз тимәсен. Мондый талантларыбыз булганда, безнең җырларыбыз мәңге онытылмас. Менә күрәсезме, гүзәл затларыбыз, безнең шаяннар сезнең өчен нинди моңлы котлаулар җибәргәннәр. Ә инде төп бүләгебез дә әзер дип уйлыйм. Ул да булса, махсус җыелган клип. Карыйбыз. Жырла, жырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк. Жырла, жырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк. Эй, сезгә нинди җыр кирәк. Сезнең өчен җыр җырларга сандугач теле кирәк. Ай җаны, вай җаны, сандугач теле кирәк. Уфа Казан юлларының баганалары шыршы. Уфа Казан юлларының баганалары шыршы. Hey, баганалары шыршы.
Başlarına mınlar düşse sizde bulursunuz jırşı. Ay canı vay canı sizde bulursunuz jırşı. Ay mayütte de şeşikte. Ay mayütte de şeşikte. Hey mayütte de şeşikte. Mayütkenge kaygırmağız bizning yaş günlerütte. Ay canı vay canı bizning yaş günlerütte. Bizning yıllar kuyu ölen kara gülterge girek. Bizning yıllar kuyu ölen kara gülterge girek. Hey kara gülterge girek. Jır bilmegen jır siymegen bizning tatırda sirek. Ay canı vay canı bizning tatırda sirek. Барлык катнашучыларның таланты каршында баш иям. Рәхмәт сезгә, нәни дусларым. Сез җырларга яратасыз, ә без сезнең җырлаганыгызны башкалар белән уртаклашырга яратабыз. Ләкин бер урында таптанып тору сезнең кебек тырыш балаларга бер дә килешмәс. Шуңа күрә менә сезгә яңа бирем. Min görmegen yırak şiirlerden, Köller көзі көктен тыманланған, Хәбәр алдым искән җилләрдән. Köller көзі көктен тыманланған, Хәбәр алдым искән җилләрдән. Yollar ilter sizini doğan yaka, Sağnolarım alıp gidegez. Ol isen sağ diye ben hikayeme, Akqavrıylar sivep gidegez. Ol isen sağ diye ben hikayeme, Akqavrıylar sivep gidegez. Ak kanatlı akışlarım ötті, Yüreğimden yaramı kuzgatıp, Bir şılbırga tizip doğan yaka, Sağnolarım kaldım uzatıp, Bir şılbırga tizip doğan yaka, Sağnolarım kaldım uzatıp, Sağışlarım kaldım uzatıp. Сезнең җырлы видеоларыгызны безнең mail адресында көтеп калабыз. Шулай ук безнең Instagram шелтәренә язылырга онытмагыз. Ә инде иң мөһиме, әниләрне, апаларны һәм сеңелләрне 8 март белән кутлагыз. Бүгенгә шул. Сау булырлар.